Хайырлы көн Дөнья студиясы әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Ул Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов. Хайырлы көн. Хәерле көн. Хәерле көн. Дөнья студиясын караучылар. Безнең бүген Фердинандны Дөнья студиясына чакыруыбыз юкка түгел. Ул быел 15нче елда юбиляр. 60 яшь. Алай дип әйтәсе дә килми Фердинанд. Шулай да факт инде ул. Менә без сине чын күңелебездән Дөнья студиясын караучы барлык тамашачылар исеменнән, бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты исеменнән, гомумән татар дөньясын исеменнән шушы матур юбилең белән котлыйбыз. Рәхмәт Әле сезгә. сиңа 60-ны уздырып, 70-ны җиткереп, 80-ны сикереп, 90-ны тутырып 100-гә җитәргә. Амин. Һәм шушы иҗат дәврендә яңадан яңа җырлар иҗат итеп, үзеңне яраткан тамашачыны сөендереп яшәргә. Ничек 60 яшь үзен сиздерәме? Юк. Сизләр өчен уйларга кирәк ул турыда. Мин яшем турында уйлап утырырга мен вакытым да юк. Чөнки менә шушы кабаттан шул бер сүз инде ул шушы юбилей оңаеннан хәзер иҗат кичәмне әзерлим мин, аннан соң китап әзерлибез, аның белән кайнашам. Яшь турында уйлап утырсаң, ул бөтенләй икенче юлдан китәргә кирәк. Иҗат турында уйлаганда ул яшь турында бөтенләй башка фикер дә килми. Чөнки иҗат итәсе булган тәҗрибәне, булган белемне, менә сезнең белән, сезнең ярдәмне тоеп, шуларның барысында хәзер сәхнәгә, зур сәхнәләргә чыгарасы килә, зур аудиторияга барасы килә. Мөмкинчелекләр күп хәзер. Радио, телевидениелар күбәйде. Никадәр безнең хәзер каналлар ачылдылар, газеталар тулып торалар. Аларның барысы белән дә тулайым һәр вакыт аралашып торабыз. Алар барысы да безнең милләттәшләргә, безнең халкыбызга, Россия халкына, Татарстан халкына җиткерелеп тора. Әлбәттә, иҗат итеп, һәрберсенә үзеңнең булдыра алганыңны, үзеңнең теләгәнеңне һәм хәлеңнән килгәнне, милли җырларыңны илтәсе килә. Фердинанд, менә синең репертуарың башкаларныкына ошамаган. Аерылып тора. Синең хәтта чыгарган дискта да кешенеке хәтлек кенә түгел, башка төрле аерым 110 җыр кергән диск чыгардың син. Һәм аларның күбесе халкыбыз җырларына, озын көйләргә багышланган. Әлбәттә, озын көйләрне үлеп бетеп яшьләр тыңлый дип әйтеп булмый, ләкин аның үз аудиториясе бар. Аны затлы тамашачы тыңлый торган аудитория ул. Оркестр белән бергә кушылып җырлау. Менә шу татар халык җырларына игътибар бу бит инде юкка гына килмәгән. Монда Илһам Шакировның Фатихасын алып киткән юнәлеш шул сукмак бит инде бу. Менә син иҗатыңның шул өлешеннән канәгатьме? Бында беләсме, эш булай. Мин Казан дәүләт консерваториясенә 1977 елда укырга килгәндә үк, беренче тапкыр мине тыңлап караганнан соң үк, татарның классик композиторы, ректор Нәҗип Җиһанов, Гаяз улы Җиһанов ул вакытта ректор иде Казан дәүләт консерваториясендә. Һәм мине беренче тыңлаганда үк, шунда комиссия членнарына әйткән. Русча әйтеп күрсәтәм. Обкультурить, голос не трогать. Тавышны эшкәртергә, әмма шушы нинде матурлыгында калсын дигән сүз инде ул. Ул программа буенча Илһам абый Шакиров безнең укыган, Зөһрә Сәхәбиева укыган һәм мин укыган. Минем табигый тавышым, аның тембры, табигый яңгырашы, сулышы, ул халык көйләре өчен инде Ходаем бирелгән. Анда минем бер катнашым да юк, ул Ходай Тәгаләдән әти-әниемнән килгән әйбер. Һәм шушы юнәлешне шуны ишетеп, тәҗрибәле укытучыларым да шул юнәлештә мине укыттылар. Илһам абыйлар эшкә килгәч, филармониягә эшкә килгәч, Илһам абый да шуны җырлыйсың, моны җырлыйсың, ул синеке, син дә җырламасаң, кем җырлый дип шулай шушы юнәлештән кертеп җибәрделәр. Һәм мин бик канәгать. Башта мин бик канәгать түгел идем. Нишләп миңа авыр эш кушалар икән? Ул бит җиңел әйбер түгел. Җиңел яңгырашлы җырларны җиңел анда сикергеп кенә халыкта күбрәк ул чаба, алкышлар да килә, популярлык та тиз килә. Әмма тегеләр алдан карап, тирәнгәрәк, ерак карак китәр өчен әзерләгәннәр мине. Бүгенге көн өчен генә түгел, киләчәк өчен, киләчәк буыннарга өчен дә. Мин хәзер 35 ел җырладым һәм ул 35 елда залга килгән никадәр буын уже алмашынып, аудиториягә алышынып тора. Өлкәннәр китеп баралар кызганычка каршы, яшьләр килеп тора, килгән инде. Һәм берничә буынга җырлыйсың. Менә шул буыннарга да алып китсен өчен миңа репертуар әзерләштеләр. Мин бик канәгать аннан. Фердинанд, синең репертуарда бит халык җырлары гына дип әйтсәк ул дөрес булмас. Анда профессионал композитор әсәрләре дә шактый. Үзешчән композиторларның әсәрләре дә бар, халык кабул ителә торган җырлар. Менә соңгы вакытта Фердинанд Сәләховны яңадан, ничек дип әйтим, яңа сулыш белән күтәреп җибәргән Яшим бит яшим әле дигән җыр Ринат Мөслимов сүзләренә әйбит. Аннан соң Дулкын дигән җырын бик матур. Менә син бит инде бер нигә дә битараф түгел. Профессионалларга да, үзешчәннәргә дә, ләкин ул халык кабул итә ала торган җыр буларга тиеш, синеңчә шулай бит? Әлбәттә. Минем
мин кәсебем буенча профессия дип әйтик инде. Кәсеп ямсезрәк сүз кебек тоела миңа. Профессиям буенча, Бәлки һөнәрем буенчадыр. Һөнәрем буенча, манча дөресрәк. Һөнәрем буенча мин татар шигъриятен, татар музыкасын, булсын ул халык җырлары, композитор әсәрләре, инструменталь музыка булсын, җыр жанрындагы, шуны пропагандалаучы булырга тиеш мин. Минем вазифам шул. Шуларны һәр кайсы аның ул минем игътибарыма лаек, минем аңлаешыма якын икән, минем йөрәгемә якын икән, мин аларны әлбәттә тамашачыга, тыңлаучыга җиткерергә тырышам. Һәм минем андагы төп вазифам композитор әйтергә теләгәнне, шагыйрь әйтергә теләгәнне җиткерү. Һәм бу таралганча киңәйтү, аны ачу, башкарылган әсәр, миңа кадәр кемдә булса аны башкарган икән. Мин аны яңачарак ачырга тиеш булармын. Мин аны һичничә түбән төшерергә тиеш түгел, өскә күтәрергә тырышырга тиеш. Менә шуңа күрә композиторларның әсәрләрдә минем бәхтемә каршы, бәхтемә күрә, мин шушы иҗат дәвремдә безнең композиторлар берлегенең чәчәк аткан җырларны Фасил Ахметов, Алмаз Манасыпов, Бату Малюков, Еникеев, Күбиндалар. Җиһанов, сарап китсәң инде Рөстәм абыйлар, Яхиннар, Сарап Асадыйковалар. Аларның барысыннан да мин хәзерге композиторлар Резда Ахеров, Калимуллин, Батыркаева, Мәсгуд Шәмсдинова чын профессионал татарның композиторлары, классик композиторлар дип әйтә торган композиторлар. Нишләп Резда турында классик дип әйтмәскә мөмкин, аның Шагыйрь мәхәббәте дигән оперлары язган әсәрләре Сәхнәдә куела икән, әйбәт. Республиканың төп сәхнәләрендә куела. Шулар белән бергә иҗат иттем. Аларның әлбәттә минем чагылыш иҗатында. Алар алтын фондка кергән язмалар бар. Радио, телевидение фондларында саклана торган язмалар бар. Һәм көн сайын радио, телевидениедә минем җырларымны гына пропагандалый алмыйм. Шуңа күрә дисклар ашабыз, аларны халыкка җиткергә тырышабыз. Шуңа күрә бер дискта 110 җыр җыела да инде ул. Яшим бит яшим әле дигән җырның. Менә ул җыр соңгы вакытта 2014 елда шушы музыкаль дистәдә аны айлар буе халыкка җиткереп пропагандалап тордылар. Ул Ринат Муслимов һәм Марсель Иванов белән берлектә язылган җыр һәм минем соравым буенча. Мин менә 3 ел элек 24 ел сәхнәдә бергә иҗат иткән бик якын кешемне, әтием, мәнием, апам, сеңлемне, мин аның кем икәнен дә белмим, әмма ләкин ул бик якын һәм газиз кеше. Минем иҗат биографиямда төп рольне уйнаган кеше дип әйтә алам. Рафик Вартан улы Аганов иде. Ул 59 яшендә сәхнәдә менә концерт вакытында шушы дөньядан йөрәге туктап өзелеп, аерылыштык без аның белән, һәм мин бик авыр кичердем. Ул минем бик зур югалтуым иде. Һәм шуннан соң Ринат Муслимов белән сөйләшкәндә ул менә шушы җыр текстын берәү килә, берәү китә, җир түгәрәк әйләнә. Ул мине тынычландыруы, иҗатка алга таба барырга, моның белән генә дөнья бетми дип әйткән сүзен без инде ул андый эшләр бер миңа гына калмый бит ул. Бөтен дөнья шулай бара. Җир түгәрәк әйләнә. Ул язмышлар һәрберсендә булган мөмкин. Һәм 2014 елда шушы музыкаль дистәдә ул 6000 нан артык тавыш иде. Милли премияда җиңүче чыкты. Милли премияда җиңүче булып чыкты. Ул минем бик шәп җырлаганымнан туган әйбер дип әйтәсем килми. Ул һәркемнең дә язмышын сөйләгәнгә күрә. Ул һәркемнең дә язмышына кагыла. Һәркемнең генә кагылмаса да бик күпләрнекенә кагылган язмышлы җыр. Әйдә шул җыр. Берәү килә, берәү китә, җир түгәрәк әйләнә. Бер кайгыны җиңү белән икенчесе бәйләнә. Берәү килә, берәү китә, җир түгәрәк әйләнә. Бер кайгыны җиңү белән икенчесе бәйләнә. Мәшәкатьләр күп булса да, уф дип әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим бит яшим әле. Мәшәкатьләр күп булса да, уф дип әйтмим әле. Авыр булса да түзәмен, яшим бит яшим әле. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Татарстанның халык артисты Фердинат Сәләхов. Фердинат, менә әңгәмә башында син әйтеп киттең, китапта дөнья күрергә тиеш дип. Мин ул китапны чыгачан беләм, ул Акбүре нәшриятында дөнья күрәчәк Алла бирсә. Китап артист өчен нәрсә ул? Нинди китап булачак ул? Ул фотоальбом булачакмы? Синең әсәрләреме? Син инде без халкым минем газетасын укучылар, сине журналист буларак та беләләр, укыйлар, яратып укыйлар, моны арттыру түгел. Китапның эчтәлеге турында. Китапның язылу тарихы булай. Мин шушы менә әйткәнчә озын иҗат юлымда шагыйрьләр белән бик күп эшләргә яратам. Мин татар шагыйрьләренә гомумән гашыйк кеше. Марсель Абыгалиевлар, Газинур Муратлар, Фәүзия Бәйрәмовалар, Рәзилә Вәлиевлар,
Равил Файзуллиннарның, Асия Юнусовларның иҗатларын бик күбесен яттан белән. Мин хәзер бер диск та әзерлим. Бер 20дән артык шагыйребезнең шигырьләрен язып, үземдә шул дискны булдырасым килә. Бәлки аны мин тамашачыга да тәкъдим итәрмен әле. Шушы язучылар белән иҗат юлында гастрольләрдә йөргән вакытта сөйләшәсең бит инде. Анда сөйләшәсең, бу турыда сөйләшәсең, күбрәк шигърият турында сөйләшәсең инде. Хәзерге кебек акча турында сөйләшү юк иде ул элек. Хәзер ул гел акча турында сөйләшәләр юлларда. Ул вакытларда без шигърият, җыр турында, иҗат турында күбрәк аралашадыр идек һәм менә шушы бәхетемә миңа әйтәләр иде: "Син нишләп язмыйсың?" Мин буйламый да дим аны. Яза беләмдер дип. Яза белмимдер дип беләдер идем. Мин ничек яза беләмдер дип уйларга мөмкин. Аннан соң бер вакыт Мөхәммәд абый Мәгъди миңа әйтте, Айдар Хәлим белән Айдар абый Хәлим. Җәнәтте, әдә языйк әлди, менә шуны турыда язый. Соавторым булырсың ди. Мин әйтәм, Айдар абый, мин яза белмим. Ана Мөхәммәд абый шул ук сүзне әйтә. Ничек языйм дим. Менә ничек сөйләшәсең? Менә шулай төзек дөрес сөйләп, менә шулай язырга кирәк дип. Еллар узды, аннан соң инде менә синең белән дә шул иҗатта яз әле дигәч, әкренләп каләм тибрәтеп карагач, ул язмалар мин үзем белән эшләгән иҗатташларымның иҗатларын, аларның иҗатта тоткан урыннарын, алар ничек үсәләр, кем ничегрәк хәрәкәт итә, кем нәрсәгә күбрәк ясый, кем файдалы, кем файдасыз, кем зарарлы, кем зарарсыз икәнен әкрен генә күзәтеп яшәдем. Кемнән нәрсә өйрәнергә тырыштым мин, күпләреннән өлге иттем үземә. Менә шуларны мин каләм белән ак кагазга төшерә башладым. Һәм ул шактый гына җыелды. Аннан икенче сәбәп китап чыгуның, мин бит инде үзең беләсең, теге зарланып әйтүдән түгел, катлаулы трагик язмышлы җырчы булып чыктым, нишләптер. Һаман Ходай Тәгалә миңа күп сынауларны бирә торды, мин аларны әкренләп җиңә тордым. Һәм менә шушы катлаулы язмыштан ничек авырлыктан ничек чыгарга, бер нәрсәгә дә бирешмәскә, хәтта инде син яшәмисең дип әйткәндә дә яшәргә тырышу, һәм ул яшәүнең дawасы кешенең үзендә яшәгәнлеген мин аңлатып язасым килә. Һәм ул язылды да инде, ул китап эшләнә, кешеләргә гыйбрәт булсын дип. Әйтәләр икән дә, булмый, син инде яшәмисең дип. Шанмагыз, яшәячәкләр. Чөнки дawасы кешенең үз эчендә утыра. Менә мин үз мисалында шуны әйтәсем килә. Шуңа күрә бу китапны без дөньяга чыгарга уйлап торабыз. Фиднат, синең белән сөйләшеп сүз бетмәячәк. Менә бүген студиягә килгән өчен чын күңелле рәхмәт сиңа. Әле синең иҗат алда яшисе, иҗат итәсе, һәм үзеңнең бай репертуарыңны халыкка җиткерәсе. Бу эштә без сиңа уңышлар телибез. Әлбәттә, бу безнең беренче һәм соңгы очрашуыбыз түгел. Безнең алдыда очрашулар булды һәм киләчәктә дә булачак, Алла боерса. Менә бергәләп, аралашып, татар дөньясы белән бергә атларга язсын. Амин, шулай булсын. Дөнья студиясенә чиксез рәхмәтләр. Әлбәттә, инде иҗатчының иҗатына игътибар итә икән, ул шушы иҗат кешеләр белән бергәлектә үссеннәр, яшәсеннәр, тамашачылы булсыннар. Амин, шулай булсын. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның халык артисты Фиднат Сәләхов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.